Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыруларын тыңлыйсыз. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, мәгълүм булганча, элегрәк заманнарда, ягъни Совет чорында, чын хакыйкать халыктан һәрчак яшерелеп килде. Күп нәрсә турында язу түгел, хәтта сөйләргә дә куркыныч иде. Бигрәк Җәлләт Сталинның шәхес культы һәм аның корбаннары турында. Ә корбаннар миллионлап исәпләнде. Советлар илендә яшәгән бер халык та бу афәттән читтә калмады. Шул исәптән татар халкы да. Иң беренче чиратта халкыбызның асыл затлары, күренекле җәмәгать эшлеклеләре, зыялылары, дин әһелләре, әдәбият сәнгать вәкилләре кулга алынды. Алар яшь шунда ук бөтенләй юк ителде, ядистә еллар төрмәләрдә иза чикте. Тәмук азапларын үтеп, бик сирәкләренә генә иреккә чыгу насыйп булды. Язучы Кауи Нәҗми, шулай ук аның хатыны Сәрвәр Әдһәмова шундый язмышка тараган кешеләр. Аларның сикәлтәле тормыш юлын өйрәнеп язучы Зәки Зәйнуллин документаль нигезгә корылган Кауи Нәҗми дигән язучы исемле әсәр язды. Бүген без сезнең игътибарга шуш әсәр буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсәр Шакир башкара. Актүбә каласы 1917 елның март урталары. Сәкедә яткан ананың зәгыйф тавышы ишетелде. Кауи, улым, әйяни, тыңлыйм сине. Куй ишеңне, кулыңны ю да утыр әле балам минем яныма. Утыр, тыңла мине. Тыңлыйм әни. Син зур балам минем. Әтиң вафатына 2 ай тулып узды. Инде бүген иртәгә мин дә атагыз янына китәрмен ахырсы. Хәлләрем бик начар. Әни, бүлмә мине балам. Хәлем юк. Әйтәсе сүзләремне әйтеп калыйм. 3 туганыңда сиңа калалар инде улым. Син ул 3 сабыйга әти дә, әни дә. Син ничек кенә булса да Нижгар ягына, үзебезнең авылга, Кызыл Атауга алып кайтып кит туганнарыңны. Әтиеңнең бер туган абзасына, Ярулла бабакайың янына. Ходай ташламас иншалла. Кайтып җитәрсез. Ананың 2 күзеннән дә мөлдерәп яшьләр ага башлады. Ул иң авырын әйтергә җинайды ахырсы. Моннан Актүбәдән поезд белән китегез. Билет алырлык та акча юк. Сиңа соранырга кала инде балам. Мин бит сорана белмим әни. Эй бала, бала. Туганнарның юлда кайтканда ашатырга, эчертергә кирәк бит. Өчесе дә бәләкәйләр, бер нәрсә дә аңламыйлар бит әле. Юлга пычак, 4 кашык, бакыр чәйнекне ал. Минем күлмәгемне юып ал. Чүпрәккә кирәк булыр. Баш яулыгымны. Апрель азагында көннәр җылтка чыгып китегез. Балаларның бишмәтләрен мин ямадым. Өсләренә кидер. Көн эссе булса да салдырма. Тыңлеккә дә киндереп яткыр. Йоклаганда üşемәсеннәр. Яшсыйдыр. Кысталмасыннар. Артларын ю. Кайнамаган су içirtмә, эшләре китәр. Станцияларда кипятук һәр җирдә бар. Чәйнекне шул кипятукка дип ал. Көненә бер генә мәртәбә булса да дуга ук. Дуга укыганда әтигезне, мине искә алыгыз. Алладан аерылмагыз.
Икесе дә сүзсез генә байта утырдылар. Мине ипләп кенә яткыр да, кирләреңне юып бел. Нафигулла абзый белән Хәсби җиңгигә аңлатып куйдым мин. Җирләү турында. Мине күмгәндә үзең генә бар зиратка. Сабыйларымны йөртмә. Әниләрен җир астында күмгәнне күреп, йөрәкләре бозылу ихтимал. Кавый башын игән хәлдә сүзсез генә утыра бирде. 3 көннән ананы җирләделәр. Дүрт ятим бала туган якларынан ерак-еракта, Казак далаларында утырган кичкенә Актүбә каласында хәерчелектә торып калдылар. Иң зур бала Кавыйга декабрь айында 15 яшь тулып кына үтте. Ләмигага 6, Рәшидкә 4, ә иң кичкенәләр Тәлгатькә 2 яшьтә тулмаган. Ул әле сөйләшә дә белми. 3 кичкенә сабый белән япа-ялгыз торып калган Кавый абыйлары тормыш китереп суккан кайгы хәсрәттән каушап калды. Кала читендә урнашкан кәкре-бөкре урамда күпчелек ярлы татарлар, казаклар яшиләр иде. Тирә-яктагы күршеләр мәрхәмәтле булып чыкты. 4 ятимгә кем ашарга кертте, кем иске-мыскы китерде. Апрель айының яртысы узгач, Кавый иш туганы белән ерак, узын юлга чыкты. Кичкенә Тәлгатны әнисенең шәленә төреп, аркасына асты. Уң кулында азрак азык-төлек салынган бик зурдан булмаган тинчек. Шул тинчеккә уң яктан сеңлесе Ләмига тотынган. Сул кулы белән әнисе Рәшидне җитәкләгән. Кичкенә 4 ятим баладан торган төркем Актүбә тимер юл станциясына таба атлады. Балаларны озатырга күршеләре Нафигулла абзый белән Хәсби җиңгидә бардылар. Чөнки Нафигулла абзый тимер юл станциясында вагоннарны бер-берсенә эләктерүче булып эшли иде. Шуңа күрә станциядә аның дуслары, танышлары байтак иде. Балаларны Хәсби җиңгигә калдырып, Нафигулла абзый вокзал эченә кирип китте. 15-20 минуттан юклып торды да, вокзал бинасыннан йөзе яктырып килеп чыкты. Ярты сәгатьтән Ташкенттан Орынбурга бара торган поезд үтәчәк. Шуңа утыртырга тырышыбын инде сезне балалар, Алла бирса. Һәм Алла бирде дә. Пассажирлар йөртә торган поездда 2 вагон туп-тулы сугышка китеп баручы солдат халкы иде. Нафигулла абзый байтак яшәп, күпне күргән кеше. Шуңа күрә тиз генә вагонга кирде дә: "Ассаламу алейкум, солдат кардәшләр!" Вагонда тәмәке томаны чиннән җанга җыллык биреп, татар тавышлары ишетелде. "Әйдүк, Турданус! Кем йөри анда? Булайрак кил!" "Ва алейкум ассалам! Мөселман туганнар, 4 ятим баланы Орынбурга хатлы үзегез белән алыгыз әле. Әти-әнисе 2 ай эчендә вафат булдылар. Туган якларына кайтырга чыгалар бүген. Зинһар, ярдәм итегезче." Кара чәчле, кара күзле, таза гәүдәле чибәр татар егете утырган җиреннән генә сорады: "Кая ул балалар?" "Тышта, вагон янында." "Әйдә абзый, күрсәт." Озак та үтмәде, Рәшидне күтәреп, калган ишесен ияртеп, егет вагонга килеп тә кирде. Туган илләреннән, бала-чагаларыннан, хатыннарыннан аерылган солдатлар 4 баланы ачык йөз белән каршы алдылар. Үзләр ясаган сәндрәдән урын биреп, ятар өчен шинил брезентларын җәйделәр. Балаларны урнаштырып, азрак күне күтәрелгән Нафигулла абзый рәхмәтләр укый-укый балаларны кочаклап чыкты да, Кавыйга соңгы киңәшен бирде. "Кавый улым, нәрсә генә килеп чыкса да, солдат халкына сыен. Иншалла,
солдатлар сезгә ярдәм итәр дип уйлыйм. Туган якларына кайтырга дип юлга чыккан 4 ятим балага солдатлар тиялгән вагонга эләгү зур бәхет иде. Йокларга урын бар, киң итеп тактада ясалган солдат ятаклары. Җитмәсә тагын көнне 3 мәртәбә ашаталар икән әле монда. Ирле-ваклы тимер юл станцияларында, разъездларда туктый-туктый 2 тәүлеккә якын барып, кайчандыр урысның Казак даласына китереп салган крепосты Орынбурга килеп җиттеләр. Килеп җитү белән 4 офицер солдатны перронда тизә башлады. Бер офицер солдатларны тизгән арада фельдфебельгә эндәште. Никита Иванович, откуда оказались в вагоне эти гололобые татарчата? С самого Актюбинска, ваше благородие. Сироты, к родным едут. Куда? Нижний Новгородский уезд. Сироты. Померли родители недавно. Да? Сироты, значит. Так точно. Офицер туш кисәсенә тыгылып, 3 берлек акча чыгарып, кавыйга сузды. Держи, сынок. Счастливой дороги вам. Спасибо, дядя. Спасибо. Офицер кавы янында барсып торган кичкенә тәлгатның башыннан сыйпады да фельдфебельгә буйрык бирде. Солдатларны Оренбургның карван-сараена алып бар. Ул шәһәр үзәгендә. Слушаюсь, ваше благородие. Фельдфебель кавыга кул биреп саулашты да, көмеш 1 тәңкәлек акча сузды. Тотулым, башкача акчам юк. Исән сау кайтып җит илеңә. Фельдфебельдән рөхсәт сорап, сафтан 4 татар солдаты чыкты. Кавыйның учына азрак вак акчалар салдылар. Берәм-берәм ятимнәрне кочаклап чыктылар. Күзләре тулы яшь иде татар солдатларының. Фельдфебель команда бирде. Смирно! Налево! Шагом марш! Дүрт бала перронда моңаеп басып калдылар. Кичкенә Тәлгат киткән солдатлар артыннан уң кулын сузып елый башлады. Аның солдат абыйларыннан аерыласы килми иде. Я, елама диде Павый. Алар ерак китәләр. Немец белән сугышырга. Ә безгә үзебезнең авылыбызга кайтырга кирәк. Орынбурда балалар бер атны яшәделәр. Поездга билет алсалар, ашарга акча калмый. Билетсез утыртмадылар. Таякка таянган, мискингне түгәрәк бүрек кигән бер татар бабайы Кавыйга вокзалда киңәш бирде. Әйдә улым, минем белән. Орынбурның күпчелек татарлар яшәгән өлешендә таштан салынган мәчет бар. Мәзине минем бер туганым шул мәчеттә. Шунда кунып торырсыз. Юлга чыгарга бик кабаланма. Туганнарың бик кичкенәләр. Юл газабы, гүр газабы дигәннәр бабайлар. Шул Таш мәчет мәхәлләсендә тоташ татарлар яши. Йорттан йортка йөрисең. Тамак туйдырлык бирделәр Алла бирсә. Хәлле сәүдәгәрләр, байлар байтагында. 4 бала Таш мәчеттә бер атны яшәделәр. Мәзин бабай көндә кич акша намазына килгән чакта мусафир балларга тастымалга төренгән балчык чүлмәк белән тукмачлы җылы аш алып килде. Шуның өстенә һәр килүенә бер түгәрәк арыш ипи дә була иде. 4 бала Таш мәчеттә ашап эчеп, идәнгә җәелгән келәмдә ятып йокладылар. Рәшитне Ләмигага калдырып, Тәлгатны күтәреп, Кавый иртән Таш мәчет мәхәлләсе урамнары буйлап,
хайыр сарыга чыгып китә. Өйләрнең ишек төбенә барып җиткәч, Тәлгатне җиргә төшереп янына бастырып куя да, ике кулын күтәреп дуга укый башлый. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим. Дуга укый башлауга озак та үтми, ишектән хуҗа хатын я асраулары күренә. Кулларында һәрчак нинди булса ризык була. Дуга укыган кавыйның бутына ике куллап ябышкан. Кичкенә сабыйны күргән һәрбер хатын-кыз каушап төшә. Күзләренә ирексездән яшь тула, куллары калтырый башлый. Үзләре дә сизмәстән: "Эй, Ходаем, каян киләсез? Кая китеп барасыз сез булай балалар? Ай, бәхетсез заманалар. Бигрәкләр бәләкәч бит бу бала. Уйнап, йөгереп, тәгәрәпләр үсә торган чагына бит әле сабыйның. И Ходаем, китми тор туганым. Хәзер чыгам, хәзер." Киреп китә дә, озакта тормый, тагын ниндер бер ризык күтәреп килеп чыга. "Исән мин йөр туганым. Бер карый күр инде бу сабыйыңны. Авырып үлә күрмәсен. Бигрәкләр дә кичкенә бит сабый. И Ходаем, нужа михнәт агач башыннан йөрми, кеше башыннан йөри ди безнең татар. Ходай ташламасын үзегезне." Таш мәчеттә яшәгәнгә 5 көн узгач, Мәзин бабай балалар янына таза гына бер кешене алып кирде. Матур кара сакал мыеклы, зур гәүдәле, алсуланып торган битле, түгәрәк кырсаклы татар бае иде шикелле бу абзый. Идәндә келәм өстендә тезелешеп утырган 4 балага билле прәникләр тоттырды. Прәникләрне икешәрне бирде. Каршыларына утыртып, байтак кына сорашты. Каян киләләр? Әтиәниләр кем иде? Кая китеп баралар? Нәселләрендә укыган кешеләр, сәүдә итүчеләр бармы? Китеп барган якларыгызда кемнәрегез бар? Төпченеп сорашкач, Тәлгат камлап: "Бу кичкенәнең исеме ничек?" "Тәлгат" диде кавый, сагая төшеп. "Алай икән. Күп беләм инде бу малай кисәгенә. Ике тулып килә." Абзый дәшми генә күзен Тәлгаттан алмыйчы, нәрсәдер сорарга җөрьәт итмичә утыра иде ахрысы. Мәзин бабай ярдәмгә килде. "Кавый улым, кайтасы юлың ерак. Менә бу кичкенәнең вафат булу ихтималы бар. Менә Мөхәммәд Әмин абзаң Тәлгатны үзенә уллыкка алу теләге белән килгән. Шуны синнән бик үтенә. Дөньясы киң, мул, үзе Ырымбур сәүдәгәрләренең бик дәрәҗәлесе санала." Кавый каушап төште, дәшә алмады. Кичкенә Тәлгат үзен каядыр алып китәргә теләүләрен шундук аңлап алды. Тиз генә торды да, Кавый абыйсының алдына киреп утырып, аны муеннан кочаклап, башын силки-силки елый башлады. Кичкенә малайның туганнарыннан аерыласы килми иде. Кавый Тәлгатны кысып кочаклады да: "Юк, юк абзыйлар. Юк, бирмибез Тәлгатны." Сүзнең Тәлгатны алып китәргә теләүләрен аңлап, Ләмига белән Рәшид тә Тәлгатны кочаклап елый башладылар. Мөхәммәд Әмин бай камзул кесәсеннән зур, кызыллы яшелле яулык чыгарып, тирләп чыккан кызыл битен, күзләрендәге яшьләрен сөртеп, урыннан торды. "Ярар, уланнар. Исән сау кайтып җитегез. Син, Кавый улым, иртәгә җомга намазыннан соң миңа ярып кайтырсың. Кибеттән азрак кием салым бирермен менә бу сабыйларга." Кавый башкына селкергә көч тапты. Бай киткәч, Мәзин бабай Кавыйны балалардан читкәрәк алып китте дә, иртәгә бай янына үзең генә бар. Тәлгатны алып бара күрмә.
алып кала күрмәсеннәр диюм. Курка төшкән Кавый икенче көнне иртән иртүк җыенып, туганнарын алып, тимер юл вокзалына китте. Оромбур-Самара поездына утырып кына бара торган бер вагонга бер билет сатып алды. Берсен күтәреп, ике баланы җитәкләп, вагон янына килде. Таза, олы яшьләрдәге кондуктор Кавый сузган билетка 4 балага азрак карап торып да, карлыкканрак тавыш белән урысчалап сорады. Әти әнигез кая? Әти гыйнварда, әни март айында Актүбәдә үлделәр. Кондуктор: вагонга кергәч, туалетның бу ягына урнашыгыз. Ике зуррак туганыны ята торган өске полкага урнаштыр. Үзең кичкенә малай белән астагы полкага урнаш. Башкалар кирип тавыш чыгарса, мине чакыр. Аңладыңмы? Әйе, аңладым. Рәхмәт. Бар, урнаш. Чәйлек шикәр дә бирүен кишен. Рәхмәт. Икенче көнне поезд Идел су ярында утырган Самара дигән зур калага барып җитте. Поезддан чыккач, Рәшит абыйсына: "Абый, Тәлгатне беркемгә дә бирмибез. Әйе бит?" "Әйе, Рәшит, бирмибез. Үзебез белән Кызыл Атауга алып кайтабыз без аны." "Абый, бир Тәлгатне, мин күтәреп барыйм." "Авыр бит ул. Бир инде, абый, бир. Аргачта кире бирермен." Рәшит Тәлгатне аркасына асып күтәреп, озак бара алмады. Тирләп чыкты. Тыналуы гыжлауга күчте. "Мин ардым инде, абый. Бәләкәй булса да авыр икән бу Тәлгат." "Ярар. Тәлгат үскәч, аңа сөйләрсең. Мин сине Актүбәдән кайтканда күтәреп алып кайттым" дип. Рәшит бирешмәде. "Синең хәтта булып үскәч, абый, мин дә Тәлгатне күтәреп йөрермен. Ярармы?" Ярар, күтәрерсең. Тик син Тәлгатне үсмәс дип уйлыйсың ахрысы. Самарда Нижгар ягына китә торган поездга утыра алмыйча 3 тәүлек җафаландылар. Акчалары бетте. Бу яктагы халык Оромбур татарлары кебек мәрхәмәтле түгел иде. Тәүлеккә якын тәгам ризык күрмәгән 3 кичкенә балага карап, Кавыйның йөрәге телгәләнә башлады. Ламига белән Рәшитне вокзал эчендә калдырып, "Менә шушында гына утырыгыз. Бер кайда китәсе булмагыз. Мин Тәлгат белән базарга, анда бирмәсәләр, мәчет янына барам. Үзебезнең мөселман татарлар бер нәрсә бирерләр әле." Кавый базарга керә торган капка төбендәге 5нче хәерче янына утырды да әлхәмне укый башлады. Дуга укый башлагач, абыйсы Кавыйга ошатып, кичкенә Тәлгат тә кулларын дугага күтәрде. Базарга дип килгән мөселман ирләр, хатын-кызлар тиенләп хәергә акча бирделәр. Базардан чыкканнары төрле азык-төлек сузды. Яхшы киенгән бер яшь кенә чибәр татар егете Кавыйга 5 тәңкә акча тоттырды. "Татар күрнәсең, йөзең нурлы. Тотыным, иглеген күр." Кавыйның күзләренә яшь килде. "Рәхмәт инде, абый. 4 балабыз. Нижгар ягына кайтып барабыз. Икебез вокзалда. Кайтып китә алмасагыз, җомга намазына кил. Исемем Вахит минем. Тагын ярдәм итәрмен. Ходай Тәгалә көтмәгән җирдән бирсен сиңа. Рәхмәт, абый." Зур авырлыклар кичеп, 2 тәүлектән соң Кавый туганнары белән исән-имин Түбән Новгород татарлар Нижгар дип иткән кала вокзалына килеп төште. Вокзалдан чыккач, кулындагы тинчекне, Рәшит күтәргән бакыр чәйнекне җиргә куйдылар. "Туганнарым минем, Нижгарга кайтып җиттек.
Инде авылыбыз Кызыл Атауда бик ерак калмас. Ат улау туры килмәсә, җәйләп булса да, авылдан авылга хәер сорашып булса да кайтырбыз. Көннәр җылы, атларбыз да атларбыз. Арсак, яңа чыга башлаган үләнгә ятып ял итәрбез. Ә хәзер Нижгарга кайтып җиткәнгә, Алла бабайга рәхмәт әйтеп, дуа укыйк. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Нижгар белән Кызылатау авыл арасы 85 чакрым булып чыкты. Шулар аны 3 кичкенә бала белән кавый 4 көндә көч хәл белән узалды. Соңгы чакрымнары бигрәк авыр булды. Кызылатауга кайтырга 7-8 чакрымнар калгач, Рәшит бирешә башлады. Аның кичкенә ялын аяклары шешенә башладылар. Тәлгатне тәпиләп атлатып, Рәшитне күтәрде кавый. Тәлгат ярты чакрымнар тирәсе узмады, елый башлады. Кичкенә сабыйның атларлыкта хәле юк иде. Бер чарада калмады. Юл читенә утырып, соңгы сынык арыш ипиен абыйлары пәке белән 4 бер тигез кисәккә бүлгәләде. Юлда үзеннән үзе килеп чыккан гадәт буенча, беренче итеп ипи кисәген бисмилла итеп, кичкенә Тәлгатка тоттырды. Башта ипин аңа бирмәсәң, кичкенә малай кычкырып елый башлый иде. Ач калырмын дип курка сабый. Кыз бала булганлыктан икенче ипи кисәге Ләмигага бирелә. Аннан соң инде ир-егет Рәшит белән абый кеше Кавыйга. Ипине ашап бетергәннән соң, бакыр чәйник борыннан җылынган суны агызып эчтеләр. Тик тагын атлый башларга балаларның көче дә, теләге дә юк иде. Ашаганнан соң аларны йокы баса башлады. Өч кичкенә сабый юл читендә чиремдә тирән йокыда. Үзләре йоклыйлар сабыйлар, үзләре шатыр-шатыр кашналар. Аларны бит басты. Ишесе бергә бер-берсен кочаклап ятканнар. Тәлгат уртада. Чөнки ул йоклаганда тынгысыз. Үзе йоклый, үзе үрмәләп читкә китә. Шунлыктан аны уртага салалар. Кавый утырган килеш йокламаска тырыша. Әмма ул да соңгы көннәрдә бик нык йончыды. Кызылатау ягыннан килгән җигүле ат юлның икенче ягына туктады. Буш кабык җәелгән арбадан салам эшләпә, бишмәт, тулайык, чабата кигән 30-40 яшьләр чамасындагы ир арбадан төште. Арбада диблегә тотып 10 яшьләр чамасындагы ялан аяклы түбәтәй кигән бер малай утырып калды. Арбадан төшүче чыбыркы тоткан. Тез башлары ямаулы, зур төпле чалбар кигән абзый кеше Кавы янына килеп, юл читендә йоклап яткан балаларны бик җентекләп карап чыкты. Кая китеп барасыз булай? Җафалана. Авылга кайтабыз. Авылыгыз ни исемле? Ана тора, Кызылатау. Кызылатау? Әйе? Мин бит шул авыл кешесе. Гафиятулла минем исемем. Мин бит сезне беренче күрүм. Кемгә кайтасыз? Каян? Актүбә исемле каладан без. Ярулла бабакайга кайтабыз. Яруллага? Кайсы Ярулла ул? Безнең авылда ишәвалар. Мулла Ярулла, акчасыз Ярулла, озын Ярулла. Мулла бабакайга кайтабыз без. Тукта. Актүбәдән? Әллә сез Ярулла мулланың инесе Хибатулла балалармы? Әйе. Әтиянеңнәр кая? Үлделәр. 2
Икесе дәме? Икесе дә. Ул авыз içinden генә дога укып, битен сыпырды. Урыннары җимакта булсын инде. Нәрсә эшләп тизлешеп яттыгыз монда, юл читендә? Ачлар, ардылар, бара алмыйлар. Алай. Әйдәнем, без булай итик. Уят туганнарыңны ипләп кенә. Мин сезне ат белән Ярулла хәзрәтнең өенә илтеп куйым. Әтиң мәрхүм белән мендәр мамыгын туздыра бәршеп, мәдрәсәдә бергә укыган идек. Уят, ипләп кенә туганнарыңны. Кабаланып, аты янына барды да, малай кулыннан дилбегән алып, атны борып, юл читендә туктады. Өстендәге бишмәтен салып арбага җәйде. Юл читендә күзләрен уып утырган Рәшитне күтәреп алды да: "Ай, менә минем үскән улым. Атка утырып кайтабыз хәзер авылга. Мунча керәбез бездә. Кайнар бәрәңге ашыйбыз, майлап. Майлы кыймак. Аннан чәй эчәрбез, кәҗә сөте белән." Биек манаралы агач мәчет янына зур йорт каршына килеп туктадылар. Гафиятулла абзый арбадан егетләрчә җитез генә сикергәндә әйтеп төште дә, ишек алдына керә башлаган уңайдан ук сүрән салды. "Мулла абзый, Мулла абзый, бер көтү балачага кунаклар алып кайттым сезгә. Чык, куан, алып кер. Энең Хибатулла балалары. Дүртәү, берәү генә түгелләр." Инең булдырында чалара башлаган сакал мыеклы Ярулла бабакайлары күренде. Аның артыннан әбәкәйләре төшеп килә иде. 4 бала авыр юл газапларын узып, исән имин, ачлы туклы, бит баскан хәлдә әтиләрнең бер туган абыйсы Ярулла бабакайларына кайтып җитү бәхетенә ирештеләр. Мулла белән абыстайның ай-ваена карамыйча, Гафиятулла абзый 4 баланы кире алып чыгып арбага утыртып, үзләрен алып китте. Бездә мунча әзер, хәзер шишендереп, чабып, иссидә битләрен битереп, чәчләрен кырып, юындырып, чаптырып китереп җиткерәм. Сез әле кайчан мунча ягасыз? Кайчан ул өлгерә дигәндәй, безнең мунча әзер. Парларын биркеп утыра. Караңгы төшкәндә, мунчада юынып, биттән кытылып кайткан 4 бала сәкедә тизелешеп утырып, пешә-пешә иссе, майлы кыстыбы ярчылар иде. Беркем дә көтмәгәндә, әле бер сүз дә сөйли белмәгән Тәлгать телен ачты. Майлы бармагы белән Яруллага төртеп күрсәтеп: "Бабакай." Бер мизелгә табын тып-тын торды да, бар да шаулашып көлештеләр. "Субханалла", диде Ярулла бабакае. "Мең яшә улым. Зурладың безне. Күп нужа, хәерчелек күргән, ятим калган 4 татар баласы татар бабакае белән әбекәенә кайтып егылдылар." Мен 1917 елның майында авыллары Кызылатауга кайтып төшкәч, Кавый авыл мәдрәсәсендә укыта башлады. 1918 елның көзендә Мәскәүдән кунаклар кайтып төште. Алар әтиләре ягыннан туганнары икән. Яруллада братна кунак булгач, кичке аш янында йорт хуҗасы бисмилласын укыганнан соң сүз кузгатты. "Улым Кавый, кайттыгыз, исән-сау яши башладыгыз. Үзең безнең мәдрәсә мәктәптә замана фәннәре, урыс теле укытасың. Иншалла, белемең әйбәткә охшаган. Хәзер инде киләчәк көнкүреш турында сүз алып барыйк.
Сез 4. Без еңгәң белән икебезгә 5 бала. Кашык күтәргәннәрнең дә исәбе үй эчендә 11 кешегә җитә. Авыррак кына түгел яшәүләре. Авырга туры килә. Иншалла. Мал-туар да бар. Мәхәлләдә карыйбызны. Шулай булса да, яшәү өчен туган тумача агай-иниләрнең ярдәменә мохтаҗбыз инде. Без дә бүгенге көнне. Менә Мәскәүдән кайткан абзаң белән апаң, аларның фамилиясе Саддиновлар. Калимулла абзаң белән Зөһрә апаң инде булар. Калимулла абзаң Мәскәүдә дворник булып эшли. Тормышлары һәйбәт. Байдан булмаса да тамаклары тук, эшләре бөтен. Үз йортлары белән яшиләр. Тик менә балалары юк. Дөньяның бер чите китә алар өчен. Син, кавый улым, бүгенге көнне бу балаларга әти дә, әни дә. Инде хәзер киләчәктә аларны үстерергә, укытып, белемле, һөнәрле итәргә дә кирәк. Бу эш синең белән минем кулдан килерлек түгел. Синең әле үзеңне аякка бастырырга кирәк. Менә Калимулла абзаң белән Зөһрә апаң туганлык хисе күрсәтеп, Тәлгат улыбызны үзләренә уллыкка сорыйлар. Теләкләре изге. Тәлгатны үз уллары итеп, үз фамилияләрен яздырып, үзләре белән алып китеп, аңа тәрбия белем биреп, яхшылап үстергә исәплиләр. Сиңа үтенечләре бик зур һәм изге. Тәлгат туганыңны син аларга бир. Уллыкка. Ишеткәннән кавый каушый төште. Ярялы балалар иде юк. Алар ишек алдында, урамда уйныйлар иде. Тәлгатны Мәскәүгә алып китәләрме? Исәпләре шулай инде. Тәлгат бит аларның улы булса, әти-әнисе белән бергә яшәячәк инде. Кавыйның күңеле тулды. Байтак сүзсез утырдылар. Кавый тынлык озакка сузылган аңлап, үзебезнең туганнар да булгач, үзләре теләп, уллык калырга риза булгач, мин баршы килеп тормыйм инде. Аерыласы килми дә бит. Тик нәрсә эшләмәк кирәк? Уллар итсеннәр, какмасыннар, сукмасыннар туганымны. Үстерсеннәр. Икенче көнне яңа әти белән әни Тәлгатны авыл кибетенә алып чыгып, баштан аяк киендерделәр. Иске мыскыдан башканы күрмәгән Тәлгат әллә каян килеп төшкән бәхеткә аптырагандай, яңа күлмәген, шалбар камзулын, өр-яңа сырган бишмәтен, кулакчын бүреген бер киде, бер салды. Кавый кичкенәнесен кочаклап, Тәлгат, сине Мәскәү дигән зур калага алып китәләр. Сиңа яңа бишмәт, яңа бүрек, яңа шалбар күлмәк сатып алган шушы апа белән абый, әни белән әти булалар. Яламыйча гына аларны тыңлап яшә. Ярыймы, Тәлгат? Без синең яныңа кунакка барыбыз. Өр-яңадан үзен киендергән яңа әти белән әни сабый булган Тәлгаткә бик тә ошадылар ахырсы. Өстәвенә яңа әнисе Кавый абыйсы сөйләгәндә кагазга төргән 2 конфет белән бер билле пряник тә бирде бит әле. Кичкенә Тәлгат яңа әти әни белән әллә кайдагы Мәскәү каласына тагын поездга утырып китеп барды. Ул шунда Мәскәү татары булып үсәчәк. Гомер буена
Саддинов Талгат Калимулла улы булып яшәячәк. 1919 елның гыйнвар башында Кавыйны Симбирский каласына 10 айга укытучылар курсына укырга җибәрәләр. 10 айлык курсын тәмамлагач, Кавый үзе теләп гражданнар сугышына, Кызыл армия сафларына китә. 1920 елда Кызыл армия Кавый Нәҗмине Мәскәү каласына югары хәрби педагогия институтына укырга озаталар. Анда уку 2 елга сузыла. 1922 елда педагогия институтын уңышлы тәмамлаган Кавыйны Казанга эшкә җибәрәләр. Ул Казанда оештырылган татар-башкорт хәрби мәктәбенә укытучы итеп билгеләнә. Кавыйны башта урысча укытырга куялар. Һәм ул көне-төне тырышып эшләп, 1 ел үтәр-үтмәстә белемле укытучыларның берсенә әйләнә. Исеме, дәрәҗәсе үсеп, 1924 елда татар-башкорт хәрби мәктәбенең комиссары итеп билгеләнә. Шул эштә комиссар булып 1928 елга кадәр эшли. 1928 елданы округта татар телендә чыга торган Кызыл армия хәрби гәҗитенең баш редакторы итеп билгелиләр. Казанга кайткач, Кавыйның язучы буларак талант ачылып китә. 1924 елда яшь язучының «Өйрәмәләр» исемле шигырьләр җыентыгы басылып чыга. Бу шигырьләр җыентыгы аның иҗат юлын башлап җибәрүдә зур урын били. Яшь булуына карамастан, күп санлы хикәяләр басылып чыгып, дөньяга тарала башлый. Менә алар. Шубага, иң соңгысы, Миңлебикә кодагының кайгысы, Таштугайга кайтмыйбыз, яр буенда учаклар, якты сукмак, кояшлы яңгыр кебек әсәрләр яза. Кавый Нәҗми язучы буларак үскәннән үсә, старганнан стара бара. Табигать биргән талантын оста файдаланып, Кавый үстендә күп эшләп, язучылар арасында иң белемле шәхесләрнең берсенә әйләнә. Матур әсәрләр язу өстенә ул бик оста оештыручы да, язучыларның җитәкчесе дә булды. Чөнки Кавый Нәҗми башкалар уңышыннан көнләшә белми торган ачык йөзле, игелекле, киң күңелле кеше булган. Шуңа күрә һәр атна сайын Кавый Нәҗминең фатирына язучылар, шагыйрьләр җыелалар. Шәриф Камал, Кәрим Тинчурин, Гомәр Гали, Галимҗан Нигъмәти, Гадел Кутуй, Фатих Кәрим, Хәсән Туфан, Гомәр Баширов, Шамил Усманов, Мирсә Әмир, Ибраһим Сәләхов, әле тагын бик күпләрне санарга мөмкин булыр иде. 1934 елда Татарстан язучылар берлеге оештырыла. Кавый Нәҗми язучылар берлеге рәисе итеп бер тавыштан сайлап куела. Мең 1937 ел. Ленинның талантлы укучысы саналган Сталин марксизмга яңа теория исти. Илдә социализм төзелгән сайын, нинди генә уңышларга ирешсәк тә, синфи көрәш елдан-ел көчәя барачак. Шуңа күрә безнең иң беренче бурычыбыз синфи дошманнарга каршы каты көрәш алып барырга тиешбез. Сталин үзе белән бергә эшләгән талантлы көндәшләрен югыйту өчен марксизм-ленинизм теориясе астында иң зур явызлыкларны эшли башлый. Үзенең көндәшләрен бөтен халык алдында враги народа должны быть уничтожены ди. Сталин диктатурасы урнашып, илдә тоталитар репрессия чоры башлана. Мәскәү барлык өлкәләрдә, республикаларда контрреволюцион оешмаларны ачарга күрсәтмә бирә. Әйтерсең дә халык шуны көтеп тора. Берсе өстеннән берсе НКВД исеменә,
район милициясына шикаяттар язырга тыналар. Обкомга сигнал артыннан сигнал ага башлый. Язучылар бирлиги рәисе Кауи Нәҗмисеннән дә берсеннән берсе пычрак шикаятлар агыла. Обкомга чакырып аңардан язучылар бирлигендә үзләренә оя кырган халык дошманнарын фаш итеп, союздан кудыруны таләп итәләр. Ул халык дошманнары Гомәр Гали, Евгений Гинзбург, Шамил Усманов, Хасан Туфан, Фатих Карим. Татарстан язучылары Кызыл Татарстан гәҗитендә синфи көрәш кичәя, без дошманнарга каршы аяусыз көрәшергә тиешбез дип язарга, чыгышлар ясарга тотыналар. 1937 елда Язучылар бирлигинең гомуми җыелышы уздырыла. Ул 28 апрельдән 5 майга кадәр бара. 8 көн туктамастан җыелыш. Мондый трагик, куркыныч җыелыш Татарстан язучылар тарихында бердән-бер. Тәнкыйтьнең төп уты, иң көчле ялкыны Кауи Нәҗмисенә төшә. Кауине яклап беркем дә чыкмый. Кауи Нәҗмине рәислектән азат итеп, язучылар бирлигеннән чыгаралар. 1919 елдан бирле коммунист булган Кауи Нәҗминең партия билетен тартып алып, коммунистлар партиясеннән куалар. Дуслары куркуларыннан Кауи Нәҗми артыннан төрмәгә эләкмәс өчен сыналар, саталар, 200-лек әйләнәләр. Атна 10 көн эчендә канлы репрессияләргә Татарстан язучылар бирлеге, академик үзәк, Татарстан галимнәре эләгәләр. Иң зур халык дошманнарының берсе итеп Кауи Нәҗмине сайылар. Татарстан обкомы Мәскәүдән килгән күрсәтмәләрне икеләтә арттырып үтәргә тырыша. Сез язучы Зәки Зәйнуллинның документаль нигезгә корылган Кауи Нәҗми дигән язучы исемле әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсфәр Шакир башкарды. Моноспектакльнең икенче өлеше иртәгә 15:10 яңгыраячак. Бүгенге әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15:10. Сез Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлыйсыз. Мәгълүм булганча, элегрәк заманнарда, ягъни совет чорында, чын хакыйкать халыктан һәрчак яшерелеп килде. Күп нәрсә турында язу түгел, хәтта сөйләргә дә куркыныч иде. Бигрәк Җәлләт Сталинның шәхес культы һәм аның корбаннары турында. Ә корбаннар миллионлап исәпләнде. Советлар илендә яшәгән бер генә халыкта бу афәттән читтә калмады. Шул исәптән татар халкы да. Иң беренче чиратта халкыбызның асыл затлары, күренекле җәмәгать эшлеклеләре, зыялылары, дин әһелләре, әдәбият сәнгать вәкилләре кулга алынды. Алар я шунда ук бөтенләй юк ителде, я дистә еллар төрмәләрдә иза чикте. Тәмук азапларын үтеп, бик сирәкләренә генә иреккә чыгу насыйп булды. Язучы Кауи Нәҗми, шулай ук аның хатыны Сәрвәр Әдһәмова шундый язмышка тарыган кешеләр. Аларның сикәлтәле тормыш юлын өйрәнеп язучы Зәки Зәйнуллин документаль нигезгә корылган Кауи Нәҗми дигән язучы исемле әсәр язды. Бүген без сезнең игътибарга шушы әсәр буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсфәр Шакир башкара. Мен 1937 ел. Ленинның талантлы укучысы саналган Сталин марксизмга
яңа теория исти. Илдә социализм төзелгән сайын, нинди генә уңышларга ирешсәк тә, синфи көрәш елдан-ел көчәя барачак. Шуңа күрә безнең иң беренче бурычыбыз синфи дошманнарга каршы каты көрәш алып барырга тиешбез. Сталин үзе белән бергә эшләгән талантлы көндәшләрен юк итү өчен марксизм-ленинизм теориясе астында иң зур явызлыкларны эшли башлый. Үзенең көндәшләрен бөтен халык алдында враги народа должны быть уничтожены ди. Сталин диктатурасы урнашып, илдә тоталитар репрессия чоры башлана. Мәскәү барлык өлкәләрдә, республикаларда контрреволюцион оешмаларны ачарга күрсәтмә бирә. Әйтерсең дә халык шуны көтеп тора. Берсеннән берсе НКВД исеменә, район милиция исеменә шикаятләр язырга тыналар. Обкомга сигнал артыннан сигнал ага башлый. Язучылар берлеге рәисе Кавый Нәҗми исеннән дә берсеннән берсе пычрак шикаятләр агыла. Обкомга чакырып аңардан язучылар берлегендә үзләренә оя корган халык дошманнарын фаш итеп, союздан кудыруны таләп итәләр. Ул халык дошманнары Гомәр Гали, Евгений Гинзбург, Шамил Усманов, Хасан Туфан, Фатих Карим. Татарстан язучылары Кызыл Татарстан гәҗитендә синфи көрәш көчәя, без дошманнарга каршы аяусыз көрәшергә тиешбез дип язарга, чыгышлар ясарга тотыналар. 1937 елда Язучылар берлегенең гомуми җыелышы уздырыла. Ул 28 апрельдән 5 майга кадәр бара. 8 көн туктамастан җыелыш. Мондый трагик, куркыныч җыелыш Татарстан язучылар тарихында бердән-бер. Тәнкыйтьнең төп уты, иң көчле ялкыны Кавый Нәҗми исенә төшә. Кавыйны яклап беркем дә чыкмый. Кавый Нәҗмине рәислектән азат итеп, язучылар берлегеннән чыгаралар. 1919 елдан бирле коммунист булган Кавый Нәҗминең партия билетен тартып алып, коммунистлар партиясеннән куалар. Дуслары куркуларыннан Кавый Нәҗми артыннан төрмәгә эләкмәс өчен сыналар, саталар, 200-легә әйләнәләр. Атна 10 көн эчендә канлы репрессияләргә Татарстан язучылар берлеге, академик үзәк, Татарстан кадимнәре эләгәләр. Иң зур халык дошманнарының берсе итеп Кавый Нәҗмине сайлар. Татарстан обкомы Мәскәүдән килгән күрсәтмәләрне икеләтә арттырып үтәргә тырыша. Бөтенләй төшенкелеккә бирелгән, фатирына көч хәл белән кайткан Кавый хатыны Сәрвәр белән бик озак сөйләшә. Нәрсә белән бетәр бу хәлләр? Бер генә нәтиҗәгә киләләр. Кавыйны шушы көннәрдә кулга алачаклар. Халык дошманнарын яклаган өчен. Кавый Нәҗмине 1937 елның 2 июлендә кичке 11-дән соң алырга киләләр. Күн куртка, зәңгәр фуражкалы, хром итекләр кигән 4 кеше фатирга килеп керәләр. Кергәннәрнең иң алдагысы Кавыйга карап урысчалатып сорый. Сез буласызмы? Кавый Габитович Нәҗметдинов. Мин булам. Без НКВД хезмәткәрләре. Сез кулга алынасыз. Менә арестка ордер. Ул үзе белән килгәннәргә борыла да буйрык бирә. Тентүне башлагыз. Дивар кырыенда куркынып торган 2 хатынга сез кемнәр буласыз? Мин Кавыйның хатыны ди Сәрвәр. Ә сез кем? Бу сорау Хатира апага иде. Мин туганнары.
Домработницамы? Түгел, туған тишле, урысча родственница. Сәрвар яғыннан, ятим кіші мен. Аңлашылды. Домработница демек. Юк, мен домработница түгел, туғаннары. А ну, сука, заткнись. Так, значит, халық дұшманы Қауин Әжбетдинов кіші яллап ішләтә. Демек, буржуи капиталист и басты. Барғыз, кухняға шығыз. Үстел артында қорқынып ап-пақ болып отырған тансыққа бармағы білән түртіп көрсетті. Бұл кішікні де өзіңіз бен алып шығыз. Нарком Маршал Ворошилов сеңа бөле кеткен исемлі нагарын қоя. Кабинетта, стел тартмасында. Көрсет. Әйдәгіз. Қауи алдан атлап кабинетқа кіріп кетті. Тоқта, қолларының көтеріп, диварға yüзің білән бұрылып бас. Наган қайда? Ана, тәрәзәйіндағы стелінің оң яқ тартмасында. Сілкінмә. Сілкінсең атам. Қорықмағыз, сілкінмәм. Мен сенен қорықмайым. Стел тартмасын ашып, кабурлы наганын алды. Һәм шылбырынан тұтып, кісе сағат тартып шығарды. Бұл қаян? Ипташ Ворошилов бөле кеткен исемлі күміш сағат. Ах, сволочь, а? Хәтта нарком Маршал Ворошиловтың да алдап, исемлі наган білән сағат алуға үйіршкансың, а? Мен сволочь түгел, татар халқының көрнеклі язушысы. Ну-ка, бұрыл диварға. Қой қолларыңны шыл диварға. Ну? Езіме ат, мен бұрылмын. Анкөтішник орыннан қозғалып, Қауиға табатпады. Меңа суғарға ойласаң, мен қаршы тұрашақмын. Ну, татарская морда. НКВД-ға барайық әлі. Мен сеңа НКВД лейтенанты Никодимовның кім екенін шунда көрсетірмін. Көрсетірсің, қолыңнан келсе. Келе, шықтық бөлмеге. Бірнеше сағат өтуге фатирның асты үске келді. Қауиның, сәрвәрінің іш, язған қағыздарын өздері білен алып келген күн қапшықларға тұтыралар. Міндерлер, матраслар пішек білен тұрақланып, иден істел-істі қазмамы білен тұлды. Тінті өтіп, қапшықлар тұтырылғанда таң атып келейді енді. Қауины алып шыға башладылар. Қолларын артқа қой, атла урамға. Сәрвәр кухнядан атылып шығып, иріне ташланды. Қауи, бәғірім. Улы тансық артынан жүгіріп келіп, әтисін құшақлады. Сәрвәр кәйім, өзіңні, тансықны сақлай көр. Менің ойлауымша, тизден бар да ашықланыр. Мен енді халық дұшманы болым енді. Батырақ малайы. Гражданлар соғышында Қызыл армияға 14 ел ғұмырымны бердім бітмен. Нақ бол. Қауи басқыстан түсіп барғанда, аның артынан ұлы тансықның «Қай алып кеттігіз менің әтейімні? Жібәрігіз, әтейім бит ол менің!» Қолға алып, Кремль астындағы түрмеге кетіріп япқаш, Қауины 11 күн бойына беймазалаушы болмады. 20 кіші ятқан камерада ол өзіне орын таба алмышы, бір тұрып, бір ятып күн өткерді. Ашау пик нашар еді. Тек бала шағында ярлықта, хайыршілікте яшаған Қауи үшін бұл күтілмән хәл түгілі. Нәрсе берселер, шуны ашады. Икенші күнні сезгір Қауи өзіне қаратан ендір
начар күз карашлары сизе башлады. Ятагында йоклыгына башлаган иде. Башына сасы бишмә турап капладылар да, берничә кеше тавыш чыгармыйча гына аны дөмбәсләп кыйный башладылар. Берсе акырын гына кисәтте. Акырсаң, үтерәбез. Берничә минут яхшы гына бергәләгәч, идәнгә ташлаган кавый зур авырлык белән генә торып, кичкә үрмәләп, тапчанына менеп ятты. Башында бер генә сорау. Нигә кыйнадылар? Иртән уянгач, ишек төбендәге бактан кружка белән су алып, кыйнаудан шешенгән күзен, кыйшайган борынын юды. Күкрәк арка типкәләгән нык кына сызлап авырталар иде. Тормыш бит. Кемнеңдер төрмә турында сөйләгән исенә килеп төште. Һәр камерада бахан була диләр. Ул ничек тели, шулай эшли. Камерада закон аныкы. Ул кем икән монда? Озак утырды тапчан янында кабый. Һәм үзенә каршы диварда яткан 40 яшьләр чамасындагы тоткынга игътибар белән карый башлады. Һәм камерадагы тормыш итү шушы тоткынга буйсынганын кабый аңлап алды. Янына барып, сез бит минем кем икәнлегемне белмисез. Нигә кыйнаттыгыз мине? Иренеп кенә куе кашлар астыннан 2 яшел күз кабыйга кызыксынып текәлде. Мен кыйнатмадым сине, отстань. Алайса, кем кыйнатты? Кыйнаганнардан сора. Мине ни өчен кыйнаганнарын сез белмисезме? Беләм. Ни өчен? Арзамас каласы төрмәсеннән монда күчерелгән элекке прокурор син. Кем шулай ди? Безне саклаучы төрмә кызгыннары. Мин прокурор түгел, язучы мин. Исемем Кавый Нәҗми. Тоткын турып утырды. Син? Язучы Кавый Нәҗмиме? Әйе, мин Кавый Нәҗми. Тоткын кычкырып, безнең арада Кавый Нәҗми исемле язучыны белгән кеше бармы? Камера түреннән пишмактан берәү күтәрелде. Якынрак килде. Мин белмим Кавый Нәҗмине. Күргәнем юк, ә укыганым бар. Аның бик шәп Шубага исемле хикәясе бар. Гражданнар сугышы еллары турында. Хайрулла исемле кызлар армиясе турында. Син Кавый Нәҗми булсаң, сөйлә шул хикәяңне безгә. Ул бит татарча. Сөйлә, мин татар малае, мин татарча беләм. Яле, сөйлә Шубага дигән хикәяңне. Тыңлап карыйк. Ниндирәк язучы икән син? Ул янындагы егеткә борылды. Урындык куй минем яныма. Утыр Кавый. Кавый биргән урындыкка утырды да, тирә-ягына җыелган 5-6 кешене карап чыкты. Татарлар хикәя тыңларга җыелганнар иде. Сөйләп алып китте. Шылт иткән тавыш та юк. Аңлаган татарлар бирелеп тыңлыйлар. Татар булмаганнар тавышсыз тынсыз гына кем яткан, кем утырган, кем баскан килеш татарча сөйләгән хикәяне тыңлый. Аңламасалар да җанга рәхәт. Чын язучы сөйли бит. Хикәя тәмам булгач, сөйләргә кушкан тоткын телгә килде. Фазулла исемле булам мин. Казан татары. Әтием чыгышы белән Мамадыш ягыннан. Шәп сөйлисең әй. Ничәнче елгы син? 1нче елгы? Мин абый икәнсең. Ярар Кавый абый. Моннан соң синең урының минем янда булыр. Сиңа бер кем дә тимәс. Әгәр дә прокурор булган булсаң, гомерең бер атна иде синең. Ярый, язучы икәнсең. Без татарларның күңелен күрдең, инде хәзер урысларның күңелен күр. Сөйлә,
нәрсә булса да. Нәрсә сөйлим икән инде? Соң язучы булгач, табы инде син. Ярар, мин сезгә Максим Горький дигән бик зур язучының Шилкаш дигән хикәясен сөйлим алайса. Нәрсә турында ул? Бер бур турында. Алайса, безнең турда икән. Давай, валяй. Шилкаш хикәясе камер ичендәгеләргә шыбагага караганда да ныграк шат ахырсы. Хикәя тәмам булгач, бик озак дәшмичә утырдылар. Менә шул көннән соң язучы Кавый Нәҗми һәр кичне тоткыннарга хикәяләр сөйли башлады. Иртәнге ашны ашаганнан соң тимер ишек ачыла башлый. Хәзер кемнедер алачаклар. Камера эче тып-тын була. Я Ходай, мине генә алмасалар ярар иде. Орын кушаматлы надзиратель икән. Тонык, тоз төсендәге күзләр белән камераны карап чыкты да сорады. Кем? Кавый Нәҗметдинов. Соравын сорады. Үзенең күзләре Кавыйга карап текәлгән иде. Синме, Нәҗметдинов? Мин? Язучы Кавый Нәҗмиме? Әйе. Алайса, нәрсәләрең бар, үзең белән ал. Син бу камерага кире кайтмаячаксың. Сине бүген классный камерага күчерәчәкләр. Әйдә, атла. Киттек. Озын коридорны үтеп, баскычтан подвалга төштеләр. Анда салкынрак иде. Орын бер ишекне какты. Иштән тавыш ишетелде. Кирегез. Өстәл артында ябык кына, сыррак битле бер бәндә утыра иде. Ишек төбендә туктап калган Кавыйга елмаеп, татарча эндәште. Үт өстәл янына. Утыр урындыкка. Татар халкының атаклы язучысы Кавый Нәҗми. Тоткынның эченә азрак җылы йөгергәндәй булды. Аллага шөкер. Үзебезнең татарга ләктем бит. Ходай үзе саклый булыр. Кавый сүзсез генә алга үтте, утырды. Ике кулында тезләренә куйды. Чакырган кеше графиннан кырлы стаканга салып су ичте. Гимнастеркасының туш кисәсеннән тарак алып, сирәкләнгән чәчләрен тарады. Так. Кавый Нәҗми. Псевдонимы. Фамилиясе Нәҗметдинов. Кавый Һибәтулла улы. 1901 елның 14 декабрендә Кызыл Атау авылында туган. Чыгышы крестьян, кулга алынганчы Татарстан язучылар берлеге рәисе, 1919 елдан Коммунистлар партиясендә саналган, 1937 елның июнь айында халык дошманнарын яклаган өчен партиядан куылган. Булар барда дөресме? Дөрес. Так. Дөрес димәк. Ярар. Таныш булыйга айса. Мин сезнең эш буенча тикшерүче итеп билгеләнгән кече лейтенант Усманов Сагир булам. Мине нәрсәдә гаепләп кулга алыгыз? Кавый Нәҗметдинов. Монда сорауны мин бирәм. Син түгел. Мин. Ашыкма. Мине ни өчен кулга алыгыз? Ни гаебем бар минем? Мин сорау ала башлагач, гаебеңне үзең аңларсың. Так. Беренче сорау сиңа. Ни өчен язучылар берлегендә 1937 елның июль башына кадәр бер генә язучыга карата да персональный эш ачылып, Совет хөкүмәтенә каршы башкарган гамәлләре тикшерелеп, халык дошманнары булган кешеләргә карата бернинди чаралар күрелмәгән. Кавый ничек итеп җавап бирергә белмичә, сүзсез генә утыра иде. Син рожай давай. Ни өчен син язучылар берлеге рәисе халык дошманнарына каршы бернинди дә чара күрмәдең? Кемнәр алар? Сез халык дошманнар дигән язучылар.
Менә алар: Рәхимит, Гомәргали, Хәсән Туфан, Фатих Кәрим. Өчесе дә махровый халык дошманнары. Мин аларны 1922 елдан бирле беләм. Өчесе дә намуслы, талантлы татар язучылары. Алар халык дошманнары түгел. Димәк, син, Кавый Нәҗми, аларның халык дошманнары булуын дөресламыйсың. Минем сорау бар сезгә, иптәш Усманов. Мин сиңа иптәш түгел, гражданин, исследователь булам. Гражданин, исследователь. Минем сезгә сорауым бар. Ну, нигә сез минем белән син дип сөйләшәсез? Мин бит сез дип сөйләшәм. Әнә ничек? Син әле кайда эләккәнеңне, кем алдында утырганыңны белеп тә, аңлап та җиткермисең. Чөнки бүгенге көнгә кадәр син әле минем кебек кеше белән очрашканың булмаган. Минем допросларны ничек итеп үткәргәнне син күз алдына китерә алмыйсың. Чөнки синдә язучы башы гына. Язучы баш ул уйлый белә торган баш түгел. Уйлый белми синең башың. Синең теләкне үтәп, мин синең белән сез дип сөйләшүгә күчсәм, син 10 минуттан сингә күчүемне теләп, миннән тезләнеп үтенәчәксең. Запомни навсегда. Допроска кайтыйк. Димәк, син, Кавый Нәҗми, элекке язучылар берлегенең рәисе, Гомәргалине, Хәсән Туфанны, Фатих Кәримне халык дошманнары дип танудан баш тартасың. Кабатлап сорыйм. Син уйлап җавап бир. Хәсән Туфанның, Гомәргалинең, Фатих Кәримнең халык дошманнары икәнлекләрен танудан баш тартасыңмы? Алар берсе дә халык дошманы түгел. Алайса, Кавый Нәҗми, әйдә дә, былай әйтим мин сине. Кире кайт үз камераңа. Шунда утырганнар белән киңәш. Сиңа иртәгә нәрсә эшләргә? Мин сине иртәгә кече лейтенант Карбатовка бирәм. Исеңдә калдыр бу фамилияне. Карбатов. Яле кабатла. Карбатов. Бу яхшы. Өстәл кырыендагы кара төймәгә басып, озатучыны чакырды. 1 минут чамасы үтүгә Борын керде. Кире камерасына илт бу язучы кисәген. Иртәнге унда мин аны Карбатовка бирәм. Яхшылап сөйләшкәнне аңлау дәрәҗәсенә җитмәгән әле бу кеше. Иртәгә башкачарак җырлый башлар. Алып кит. Подвалдан чыгып, баскычтан күтәрелә башладылар. Ворын кабаланып, Кавыйның колагына пышылдады. Карбатов, палач, Кришкасы Калун. Аның кыйнавына бер кем дә түзә алмый. Син тикшерүче Усманов тәкъдим иткәнгә каршы килмә. Имгәтәчәкләр бит сине монда. Күпләр монда юкка чыкты. Риза ул әйткән белән. Кавыйның камерага кайтуын көтмәгәннәр иде. Кавыйның сөйләгәнен тыңлап, Фазулланың йөзе каралганнан карала барды. Эшләрең начар синең, Кавый абый, начар. Сорау алганда тикшерүчегә кирәк мәгълүматны бирмәгәнне, яисә сорау алу протоколына кул куймаганнарны шул Карбатовка бирәләр. Ул үзе татар. Кызыл армиядә хезмәт иткәндә
НКВДга күчергәннәр аны. Ә хәрби хезмәткә эләккәнче ул Казан базарында ит чабучы булып эшләйде. Мин беләм. Бердән-бер әнисе бар аның. Иске бистәдә яши ул. Да. Аның прозвищесе Калун. Бетерә. Бетерә инде ул сине, Кавый абый. Бетерә. Моңа кадәр Карбатов кулыннан бер генә тоткынның да үз гайбын танымыйча чыкканы юк иде. Ул шуның белән горурланучы палач. Карбатов үзенә бирелгән Калун исем белән горурланып, подвалга эләккән һәр кешене хушын җыйганчы кыйнап, таш идәнгә ыргытып, өстенә салкын суны чиләкләп куя иде. Кыйналган, хушын җыйган бәндә салкын су куйгач, 15-20 минуттан хушына килә башлый. Шул чаганы Калун өстерәп алып барып, дивар кырындагы идәнгә беркетелгән махсус ясалган тимер урындык эченә кертеп утырта да, аяк-кулларын тимер быжыраларга кидереп, 4 йозак белән бикләп куя. Кеше хушына килгәндә, үзенең тимер урындыкта анадан тумаш ялангач калганын тоя. Каршы диварда мич авызы ачык. Янган мич içində, утлы күмер өстендә төрле тимер кораллар кыза. Калун кыйнап, хушын җуеп инде аңына килгән тоткынның ялангач тәненә кызган тимер белән басып сорап ала башлый. Следователь сораган 3 кешенең халык дошманнары икән син таныйсыңмы, юкмы? Шулар халык дошманнары дип протоколга кул куям дип әйт. Калунның йодрыклары кызган тимер басулар астында Кавый Нәҗми Алла, Алла дип кычкырудан башка бер сүз дә әйтми. Тәмам хушы җуеп егылган Кавый Нәҗмине карцерга сөреп алып кырвырталар. Кавый Нәҗми салкын карцерда ризыксыз, сусыз тәүлектән артык ята. Üç gün içinde Palaş Karbatov Kavıyını kıynap yürüy almaslık hərgə gitirə. Ayaqdayan yazan Kavıyını tipkələp тұрғызалар да Usmanov ölməsinə gitirələr. Kavıyına Cümi, tanış bul Nikolay. Tegisi ayaqlarına bastı. Uzun, taza, simire başlagan gövde. Papirosun ağzından çıkarmagan kiyi, iki kolunu artqa koyup, Kavıy yanına kildi de, bazarda mal karagan itçi kövük, Kavıyını baştan ayak, көз yürtüp karab çıktı. Simini, Kalunga bergen edin mini? No, görmüsün mini? Görem. Men, tekşürüşü Usmanovqa yardımga berkitildim. Kişi leytenant Zыков. Tağın bir tapqır süreyim senden. Sırap alı protokoluna kul koyasın. Benim bir gaybım da yok. Kul koymayayım. Zыков sol kulu bilen Kavıyның başını arttan elektirip aldı. Oң kulu bilen yanı bıtı yazan papirus tüpşigin ağzından alıp Kavıyның mangayına bastı. Kavıy ıngıraşıp Zыковның papirus baskan kuluna yabıştı. Zыков артқа шегінді де, йодрығы білен Kavıyның iki көз ортасына шунды етіп кетіріп соқты. Көздерден көтесі білен ұтлар ішті. Қаты суғыдан Kavıy дәгәрәді. Иденде өткен жерінен бұрынын ауызын тұтып қарады. Екі қолы қанға мұялды. Бұрын тешіклерінің қонағайды. Zыков
хром итек башы белән кавыйның корсагына китереп типте. Ах ты сволочь писательская. Ничек итеп миңа ябышырга өйрәтермен мин сине? Кара син аны, ике куллап минем кулыма ябыша. Шул көннән алып 3 ай буе туктамастан сорап алулар, кыйнаулар, типкәләүләр, җәзалаулар кавыйны мәңгелеккә имгәтә. 3 ай буена Сәгыйр Усманов белән Николай Зыков кавыйны сындырга тырышып сорап алалар. Сорап алулар туктамастан 3 тәүлек дәвам итә. Йокысызлыктан баш мие ката, чатный башлый, колаклар зыңлап тоташ үләүгә күчәләр. Тоткында бер генә теләк туа. Эх, малай, үләсе иде бит. Һәм ул Алла барына ышанып, аңарга иштән генә ялвара башлый. Я Ходай, синең барлыгың дөрес булса, ал зинһар минем җанымны. Мин дә бит синең кулың. Нигә шушы кадәр мине җәфалыйсың? Ал. Мен 1937 елның 15 октября Кавый Нәҗмине подвалга колонга алып төшәләр. Моңа кадәр һәрчак урысча сүгенеп кенә ишеткән Палач Нәҗмине тимер мич каршына утырта да, елмаеп, татарча сөйли башлый. Я, бийек язучы Кавый Нәҗми, инде синең белән нишләргә? Протоколга кул куймасаң, мин сине тере килеш тимер арбага салып, янган мичкә тыгам. Бездә ул минзәлә миче дип атала. Ну, янып үлү авыр әлбәттә. Шулай булса да, мин котылам сездән. Теләсә нәрсә эшләтегез. Мин барбер кул куймаячакмын. Да. Мин синнән евнух ясадым инде. 36 яшьтә. Самый гайрәтле чагында. Син иптәш Кавый, хатын кыздан мәңгегә мәхрүм. Ну, нагыймәттем мин сине, понимаешь? Моннан исән-сау чыгалсаң да, 15 ел гомерең синең. Мин Совет власти, Коммунистлар партиясы кушканын үтәдем. Мин кеше. Бүген тимим мин сиңа. Иртәгә авыр көнгә әзерлән, ял ит. Иртәгә синең белән НКВДның иң зур начальствосы сөйләшәчәк. Әгәр дә син алар требовать иткәнгә һаман да кул куймасаң, алар сине янган мичкә тыгачаклар. Бек, стойкий егет син, Кавый. Синең кебек тагын берәү генә бар. Кызыл комиссар булган Шамил Усманов. Беләсеңме аны? Беләм. 24 елны ул миндә хәрбиләр мәктәбендә укыды. Бик сәләтле. Миннән 1 яшькә олырак та бугай. Сәләтен сындырдык инде заным. Бар. Одиночкаңа кайт. Йокларга тырыш. Бу синең бәлки соңгы төнең булыр. Бурыс әйтмешли, на всякий случай, хуш, татар язучысы Кавый Нәҗми. Иртәгә начальство кулына эләгәсең. Алар белән чагыштырганда мин küçük генә. Хуш, колун. Ну. Менә иртәгә ник туганыңа үкенәчәксең син, Кавый Нәҗми.
Икенче көнне иртән иртүк камерага кавын алырга тикшерүче Сагир Усманов белән Николай Зыков киләләр. Тор, кавый, начальство керәбез хәзер. Коридорга алып чыгалар. Кулларын артка куй. Алга атла. Зыков артыннан. Төрмәнең икенче катына тигене баскычта менәләр дә, сулга борылып, коридор буйлап китәләр. Тагын 10-15 адым чамасы узгач, уңга бер ишекне ачып керәләр. Анда сержант керүчеләрне күрү белән урыннан торды. Язучы Кавый Нәҗми, так точно, сержант, он самый, диде Усманов. Сержант уң яктагы ишеккә кирип китте. Кавый ишеккә язылганны укыды. Начальник НКВД ТАССР, капитан комитета государственной безопасности Михайлов Н.Г. Сержант ишекне тавышсыз гына ачты. Кирегез. Кабинет зур иде, якты иде, биек иде. Иң түрдә аяклар именнән сырлап, бизәкләп, бик матур итеп ясалган кран төстәге өстәл артында ТАССРның НКВД начальнигы, дәүләт иминлеге комитеты капитаны Михайлов утыра иде. Усманов хәрби честь берип доложить итте. Товарищ начальник НКВД Татарской автономной социалистической республики, арестованный татарский писатель Кавый Нәҗипов по вашему приказу доставлен в ваш кабинет. Рахмат, Усманов. Өстәл янына китереп бастырыгыз. Кавыйны аркасыннан төртеп алга атлаттылар. Михайлов тоткынны азрак күзәтте дә, бүген тикшерүчеләр таләп иткән протоколга кул куймасаң, кичен хатыныңны, улыңны кулга алырга буйрык бирәм. Иртән икесендә кече лейтенант Карбатовка тапшырабыз. Ә син үз күзләрең белән шуны карап торачаксың. Әгәр дә инде син һаманда үзеңнең эшләгән җиниятләреңне танымасаң, хатыныңны да, улыңны да синең күз алдында атачакбыз. Аңладыңмы? Аңладыңмы инде сезнең ишегезендә нәрсә көткәнне? Кавыйның дәшәрлектә кеше үткән иде. Синең күз алдында аларны аткач, сиңа бер генә юл. Тире килеш мишкә тыгабыз сине. Аңладыңмы? Хатыным белән улыма тимәгез. Минем үземне теләсә нәрсә эшләтегез. Мин ничек әйттем, шулай булачак. Ул кулы белән ишарәләп, Кавый Нәҗмине алып китәргә буйрык бирде. Зыков Кавыйның беләгеннән тотып, аны ишеккә таба борылды да, арт ягына тизе белән акырына төртте. Атла. Коридорлар, баскычлар буйлап, хәле беткән, рухы сынган Кавыйны Усманов бүлмәсенә алып кереп, бүлмә уртасындагы идәнгә ныклап беркелгән урындыкка утырттылар. Бер минутта үтмәде, бүлмәгә Ворон килеп керде. Усманов аңа буйрык бирде. Кулларын урындык артына кайрып бәйлә. Утырсын. Без Николай Иванович белән ашханәгә төшеп ашап менәбез. Ашханәгә төшеп киттеләр дә оныттылар. Төнге 12 тулгач кына ишектә Усманов күренде. Кирү белән Кавый янына килеп, астыңа җигәнсең бит, 5 сәгать кисәге.
Кавый дәшмәде. Аның башында тик Михайлов сөйләгәннәр генә иде. Усманов өстәл артына кереп утыру булды, телефон шалтырады. Усманов трубканы алды. Усманов телефоннан сөйләгәнне зур игътибар белән тыңлап да, сәгатенә карап җавап бирде. Иптәш капитан, сез билгеләгән вакыт җитәргә тагын 15 минут бар. Утыра, бәйләгән хәлдә. Да, астына сигән. Да. Ярты сәгатьтән сезгә доложить итәрбез. Кул куя инде ул. Хатынын улын калынга бирмәс бит инде. Һәр хәлдә үзен һәлак итеп, улаларны коткарга тиеш. Ул бит хатынның ире, улының әтисе. Ни өчен аңарда аталык ирлек хисләр юк инде? Yes, иптәш капитан. Сезнең буйрыкны үтәргә тынабыз. Хәзер үк. Соңгы сорау сиңа. Әгәр без куйган шартны тиешенчә үтәмәсәң, оперативный группа өеңә китә. Ярты сәгатьтән алып киләләр хатының Сәрвәр белән улың Тансыкны. Сорауны бирәмме? Бирегез. Без язган протоколга үзеңнең гаепләреңне танып кул куясың. Куям. Алай түгел. Үземнең гаепләремне танып протоколга кул куям дип әйт. Әйе. Кил. Стәл янына. Утыр. Мә, укы. Кавый укый башлады. Язучы Галимҗан Ибраһимовны гаепләү вакыты. Эсселе суыклы булып китте. Акытның сул почмагында язылган датаны карады. 1937 ел, 20 июль. Димәк, кавый кулга алганчы ук Галимҗан Ибраһимовка тотынганнар. Галимҗан Ибраһимовны гаепләү вакытыннан укып, үзек мәгълүматлар алды. Так, Галимҗан Ибраһимов 1925 елда контрреволюцион милли оешма төзеп, җитәкчеләрнең берсенә үрелеп, культура идеология фронтында контрреволюцион эшләр башкара башлый. Галимҗан Ибраһимов үзенә алмаш булырлык кадрларны 1925 елдан бирле тырышып, төпле уйлап әзерләгән. Галимҗан Ибраһимов контрреволюцион блокка җәлеп иткәннәр. Гыйгъмәти, Нәҗми, Гали. Шушы өчәү ярдәмендә Галимҗан Ибраһимов язучылар арасында советларга каршы контрреволюцион оешманы оештырып, агитацион эшләрне киңәйтеп, җәелдереп җибәрә. 30 еллар башында бу оешма эшенә язучылар Хәсән Туфан, Фатих Карим, Мирсә Ямир җәлеп ителәләр. Так. Югарда санап үтелгән кешеләрнең барсы да Галимҗан Ибраһимовтан киңәшләр, конкрет күрсәтмәләр алалар. Галимҗан Ибраһимов Татарстанда Совет хакимиятенә, ВКПБга каршы төзелгән Троцкий, Зиновьевич, Бухаринчы блокның идеология буенча җитәкчелекне элекке сул исәр булган татар язучысы Галимҗан Ибраһимов алып бара. Акыт азагында язылганнар белән мин тулысынча килешәм дип Галимҗан Ибраһимовның имзасы куелган.
Сез язучы Заки Зайнуллинның документаль нигезгә корылган «Кауи Нәҗми» дигән язучы исемле әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Моноспектакльнең өченче өлеше тиздән Россия радиосыннан хәбәрләр чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли 16 сәгать 10 минут. Якшәмбе тапшырыларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Заки Зайнуллинның документаль нигезгә корылган «Кауи Нәҗми» дигән язучы исемле әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең соңгы өченче өлешен тәкъдим итәбез. Акыт азагында язылганнар белән мин тулысынча килешәм дип Галимҗан Ибраһимовның имзасы куелган. Нус. Күрдеңме? Атаман Галимҗан Ибраһимовның имзасын. Акыт астында. Күрдем. Барлык гаипләрен дә таныды татар халкының классик язучысы. Менә аның ярдәмчесе дусты Кауи Нәҗми нәрсә әйтер инде хәзер? Шай бит инде. Миннән дә шундый ук имза таләп итәсез. Куймыйча түзә алмагандыр. Син бүген куярсыңмы юкмы? Имзанымы? Әйе. Исеңә төшерәм. НКВД начальнигы дәүләт иминлеге комитеты капитаны Михайлов сиңа иртән нәрсә диде? Хатының улың диде. Ул безнең кеүек йомшак кеше түгел. Үз күзең белән күрдең. Без биргән сорау алу протоколына кул куясыңмы юкмы? Уйларга ярты минут сиңа. Опер, синең хатыныңны малайыңны алып килергә дип, машина эчендә минем буйрыкны көтеп утыра. Ну? Кул куясыңмы юкмы? Куян. Нәрсә генә язган булсагыз да. Тик хатыным белән улыма гына тимәгез. Мин риза. Ишай уйна. Колон подвалында интегеп, гарип булып калырга кирәк идеме? Юләрсин, Кауи Нәҗми дигән язучы. Чакырып беткән, ворынга бирек бирде. 12нче камерага күчер. 10 көн чамасы ял итсен. Уйлансын үзенең хәзер инде кем булганы турында. Да. Шәхес буларак беттең син хәзер. Без синең белән нәрсә телибез, шуны эшләячәкбез. Бар. Чыгып кит. Кауи төне уй йоклый алмады. Башында бер генә уй. Әгәр кул куймасам, буш ничек битәр иде? Язмыш кая таба тәгәрәр иде? Кичен ишекнең аш бирә торган капкасы ачылды. Нәҗметдинов, передача. Күрше ярдәмендә Кауи көч хәл белән торып, ишек янына барды. Надзиратель аңа чүпрәккә төрелгән кайнар кружка белән гәҗит кисәгенә төрелгән кичкенә түгәрәк нәрсә тоттырды. 17нче камердан синең дустың бергә үтенде. Фазулла исемле. Кружкада сөтле, хуш исле мәтрүшкә чәе. Гәҗит төргәгеннән кичкенә ак булка килеп чыкты. Кыйналган, изелгән Кауиның күзләреннән яшьләр атылып чыкты. Бисмилласын укый-укый, Фазуллага мең рәхмәтләр әйтә-әйтә, булканың читеннән сакланып кына кабып, кружка кырыеннан иреннәренең очлары белән генә сөтле,
кайнар мәтрүшкә чәен чимерде. Кайнар чәй шикәрле булмаса да, бик тәмле иде. Мен 1937 елның ноябрь айында Кавый Нәҗмине Пләтән төрмәсенең хастаханәсенә алып килеп, Галимҗан Ибраһимов белән күзгә күз очраштыралар. Тикшерүче. Менә синең язучы Галимҗан Ибраһимовның буржуаз татар милләтчесе булуыңны, ВКПБга, Совет хакимиятенә каршы оештырылган оешманың җитәкчесе булуыңны каләмдәшең, дустың Кавый Нәҗмидә раслап күрсәтмә бирде. Кавый белән Галимҗанның күзләре очрашалар. Инде үлем бусагасында торган Галимҗан күзләрен Кавыйдан алмастан бик озак карап тора. Кавыйда сагыш, уй тулы күзләрен остазыннан, дустыннан читкә бормыйча, туп-туры аның күзләренә карап басып тора. Бик озак шулай басып торгач, Галимҗан акрын гына тавыш белән әйтә: Кавый әйткәч, дөрестер инде дип уйлыйм мин дә. Азрак дәшми карап тора да өсти: Ходай ташламасын сине, Кавый. Хуш. Кавыйны алып чыгып китәләр. Ул ишек төбендә туктап борыла да: Хуш, Галимҗан абый, гафу ит мине. Хуш. Чыгып барган Кавый артыннан: Хуш, Кавый, хуш дигән сүзләр ишетелеп кала. Мен 1938 елның 4 гыйнварында Сәрвәр Әдһәмовны НКВД кулга ала. Кичке 11ләр тулып килгән була инде. Тыштан каты итеп ишек шакыйлар. Хатира апа авыз эченнән генә дуга укый ишек янына килә. Кем бар анда? Ачыгыз, НКВД. Күн куртка кигән, зәңгәр фуражкалы 4 хәрби килеп керәләр. Берсе карават янына баса да: Әдһәм, Сәрвәр кем була? Мин. Сез контрреволюционерка, кулга алынасыз. Менә сезгә арест ясарга бирелгән ордер. Сәрвәр биргән кагазны алып укып чыга. НКВДшник Сәрвәргә тагын бер кагаз суза. Монсы сезнең улыгыз Нәҗбетдинов Тансыкны халык дошманы балалар өчен төзелгән спецраспределительгә озату өчен бирелгән ордер. Ул Карл Маркс урамында авиаинститут бинасына каршы урнашкан. Булыгыз кая? Сәрвәр караватта йоклап яткан балага ымлады. Ана, караватта йоклый инде ул. НКВДшник мәрхәмәтлек күрсәтте. Карават кырыенда күз яшьләрен тиярга тырышып басып торган Хатира апага: Ярар, йокласын инде, уятмыйк. Иртәнге сәгать 9да килеп алырлар. Мәктәпкә җибәрмәгез. Аларның яңа ел каникулы бит, укымыйлар. Ким боле? Тентүне истән ясыйлар да Сәрвәрне алып та китәләр. Иртәнге сәгать 8 тулмас борын Хатира апа Тансыкны ипләп кенә уята. Тор, бәбкәм, тор. Бала уяна, тик йокыдан торасы килми әле. Нәнәй, мин тагын азгына ятыйм инде. Тор, балакаем, тор. Эй, бала,
бигрәкләр дә бәхетсез булып тугансың икән син. Кичен әниеңне алып киттеләр бит. Кая алып киттеләр? НКВДга алып киттеләр. Ә мин? Әнисез кая барам инде? Мине кем карый? Хәзер сине дә алырга киләләр, балам. Мине дә төрмәгә алып китәләрме? Юк, төрмәгә түгел, Тансык. Карл Маркс урамында урнашкан детский распределительный пункт дигән урынга алып киләләр. Аннан соң сезне ятимнәр өчен оештырылган колонияга җибәрәчәкләр инде. Хатирә нәнәй, мине бирмә аларга. Әтиемәнем төрмәдән кайтканчы, минем синең янында торасым килә. Бирмә мине НКВДларга, зинһар. Иртәнге 9 тулыр тулмаста чардак бүлмәсенең ишеген шакыдылар. Хатира апа сорамый гына ишекне ачты. Анда бер хәрби басып тора иде. Начальство буйрыгы буенча Нәҗметдинов Тансык дигән 11 яшьлек малайны алырга килдем мин. Кая ул? Мин ул, Тансык исемле малай. Киенеп тә куйгансың икән. Молодец. Әйдә, киттек. Свердловский өлкәсе Ирбит классындагы балалар колониясеннән качканнан бирле авызына валчык таризы капмаган Тансык шул кичне бик тә сакланып үзләренең чардакта урнашкан фатир ишеген какты. Ишекнең теге ягыннан Хатира апаның тавышы ишетелде. Эй, Ходаем, кем бар анда? Мин бу, нәнәй, Тансык улың. Я Хода, мәрхәмәтләреңнән ташламабыз бәхетсез җаннарыңны. И балакаем минем, каян син? Исән сау икәнсең. Худайның мең рәхмәтләре төште безгә. Тансыгым исән сау бит. Менә бит. Нәнәй, син миңа кичкенә генә бер ипи кисәге бир инде. Тәүлектән артык ашаганым юк. Үләм инде, ашыйсым килә. Хатира апа бер кисәк ипи тоттырып, Тансыкны стәл янына утыртып, туйганчы тәмле тукмач ашатты. Йоклап яткан Тансыкның караваты янында дугалар укып бик узак утырды Хатира апа. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Мен 1938 елның 11 августында Кавын Яжминның хатыны белемле уста тәрҗемәче Сәрвәр Әдһәмовага суд була. Суд барышында Сәрвәр Әдһәмова үзенә тагылган гаепләрнең барысын да кире кага. Шаһитлар биргән ялган күрсәтмәләрне фаш итә. Әмма батыр йөрәкле хатынны 10 елга лагерьга заталар һәм 5 елга хукукларыннан мәхрүм итәләр. Суд карарын ишеткәч, Сәрвәр сикереп тора да, ике кулында һавага күтәреп, бар көченә кычкыра. Минем бер гаебем дә юк. Дөрестлек бар җиңәчәк. Ят сезгә, ят.
Суд залында елый-елый Хатира апа белән Тансыкта утыралар. Сәрвәр Әдһәмовны Себергә лагерьга озаталар. Судтан соң Хатира апа Тансыкны яртып төрмәгә бара. Тоткыннарның ишек алдына чыкканын көтеп торалар. Тансык әнисен ерактан ук танып алып, «Әнием» дип кычкыра. Капка төбендә сакта торган милиционер Тансыкны кызганып, әнисе янына кертеп җибәрә. «Йөгер, бар. Озак тормаска тырыш улым, йөгер». Тансык йөгереп барып, әнисен кочаклап ала да, «Әни, әнием минем, әнием». Сәрвәр улына карап елап җибәрә. Тансыкның өстендә ямалган күлмәк, тез башлары яңлы иске чалбар, аякларында тишек ботинкалар, үзе ябык, муены озынайган, күзләре тулы яшь. Алар бер туктаусыз агалардагылар. Алар кочаклашып бик озак утырдылар. Капка саклаучы милиционер әйбәт кеше булып чыкты. Сәгатькә якын кочаклашып утыргач кына милиционер бер тоткын хатынны җибәреп, малайның китүен үтенде. Сәрвәр өстендәге җылы калын кофтасын салып Тансыкка бирде. Хатира апаңа бир. Базарда сатсын да, сиңа мәктәпкә йөрерлек кенә булса да, юньле кием алсын. Әнием, син үзең кофтасыз каласың бит. Затыр алдыннан безгә җылы киемнәр бирәбез диделәр. Кайгырмагыз минем өчен. Кочаклашкан килеш капка төбенә кадәр бардылар. Сәрвәр елый-елый бердән бер сөекле улын битләреннән берничә мәртәбә үпте дә, башыннан сыйпап, капкадан чыгарып җибәрде. Ана белән бала менә шулай аерылыштылар. Сталин үзенең көндәшләрен үтереп үтергәч, 1938 елның 24 ноябрендә Николай Ежовны кулга алырга буйрык бирә. Илдә булган закон бузуларны, репрессияләрне Ички эшләр халык комиссары Ежовка сылтыйлар. Барысына да Ежов гаепле. Аны Лубянка подвалында атып үтерәләр. Аның урынына Лаврентий Павлович Берия куйыла. Берияны куйгач, тоткыннар куаналар. Ниһаять Берия дөрестлек урнаштырачак. Ежовны алып ташлау белән ил буйлап НКВДда эшләүчеләргә репрессия башлана. ТАССР НКВДсында эшләгән 60-тан артык чиновникны кулга алалар. Берия буйрыгына таянып, Татарстандагы НКВД министры Михайлов, Ички эшләр халык комиссары Шилупченко, аның урынбасары Маргалин, Юрченко, Маркович кулга алыналар. 1940 елның 1 февралендә Мәскәүдә суд була. Михайлов белән Шилупченконы аталар, калганнарын концлагерьга озаталар. Алар шул лагерьларда тоткыннар тарафыннан юк ителәләр. Калун Карбатовта кулга алына. Аңа Казанда суд була. 7 ел срок биреп, лагерьга озатыла. Язмышы шуннан соң ничек булгандыр, билгесез. 1939 елның 19 мартында 13 сәгать 30 минутта суд башлана. Кавый Нәҗмине Татарстан Югары Советының суд коллегиясе хөкем итә. Судның рәисе Аитов, суд заседательләре Рахимов, Самигуллин дигән кешеләр була. Судья суд ачык дип игълан итүгә Кавый Нәҗметдинов аяк үрә баса да, гражданин судья, мин Кавый Нәҗметдинов, сыр гражданы буларак,
судта миңа гадел суд ясауыгызны һәм тикшерүче Усманов та мине яклауыгызны таләп итәм. Судья аптыравын яшермичә, сез тоткын таләп итәсез. Таләп итәм. Бу минем тоткын буларак та хукукым. Ярар, утырыгыз. Мин утырмыйм. Тыңлыйбыз сине, Нәҗметдинов. Шул чак тикшерүче Усманов сикереп тора да, сүз бирмәгез Нәҗметдиновка, гражданин судья. Ул халык дошманы, татар милләтчесе. Үзе кул куйган сорау алу протоколларын гына укыгыз. Утырыгыз, иптәш Усманов. Без инде Нәҗметдиновтан сорау алучылар түгел, аның гаеплеме түгел микәнен ачыклап, суд алып баручылар. Утырыгыз урыныгызга. Сөйләгез, Нәҗметдинов. Мин үзем җитәкләгән контрреволюцион оешма барын тикшерүче Усмановтан гына белдем. Бер нинди контрреволюцион оешма юк. Һәм ул булмаганлыктан мин Кавы Нәҗметдинов аның җитәкчесе дә була алмыйм. Тикшерүчеләр Усманов, Зыков, Карбатов алып барган сорау алулар, миңа карата мораль яктан да, физик яктан да куркытулар, басым ясаулар, физик җәзалаулар кулланып үткәрелде. Җәзалауларга түзәрлек түгел. Һәм мишлардан кутылу өчен юк гаепләремне бар дип танып, протоколларга кул куйдым. Усманов миңа, әгәр дә мин кушканча үз гаебыңны танысаң, гафу итүне сорап язсаң, сине судимостың алып ташланды дип, иреккә чыгарачаклар дип алдады. Тикшерүче миңа, барлык без таләп иткән гаепләрне таны. Заговорда торганнарның исемлеген төзеп бир. Сиңа судта яклаучы защитник кирәкми дә, аны таләп итеп тә булышма ди. Син үзеңнең контрреволюционер икәнлегеңне судта расла. Һәм Совет суды синең үкенгәнлегеңне, ялгышканлыгыңны аңлап, синең коралыңны ташлаганыңны күреп, иреккә чыгарачак, гаиләңә кайтырсың дип әйтте. Мин бүген иртән килгәч кенә үземне Совет хөкүмәте судына эләккәнемне көч хәл белән таный алдым. Чөнки соңгы ел ярымда кыйнаудан, мәсхәрәләүдән, мыскыл итүдән, физик һәм мораль изүдән башканы күрмичә, мин кешеләрдә була торган кешелек сифатларымны югалтып бетерә яздым. Тикшерүчеләр мине хатының Сәрвәрне, улың Тансыкны, апаңны кулга алып, физик воздействие аша синең күз алдында үткәрәбез дип куркыттылар. Хатынымны кулга алып, спецлагерга озатканнар инде. Ул да бер гаепсезгә утыра. Тикшерүче Усманов мине куркытып, кыйнап, язучылар Фатих Кәримгә, Мирсә Ямиргә, Ләбиб Гыйлмигә, Хәсән Туфанга яла яктырды. Ул язучыларга мин яккан ялаларның берсе дә дөрес түгел. Әйткәнемчә, тагын бер мәртәбә куатлыйм. Барлык күрсәткән ялганнарымнан мин Кавы Нәҗми баш тартам. Бер нинди контрреволюцион оешма юк. Һәм мин ул юк оешманың җитәкчесе түгел. Минем гаебем берәү генә. Мин кыйнауларга түзә алмыйча, үз-үземә, дусларыма, язучы иптәшләремә яла яктым. Бу ялган күрсәтмәләр тикшерүчеләр басым астында кешеләп эшләтелде. Мин
bir kimni de berabad etmedim. Fatih Karim'nin de, Mirsa Emir'nin de bir gayipleri yok. Onlarga yala yağıp birgen күрсәтмәләрем өчен миңа уят. Һәм мин алардан баш тартам. Татарстан Югары Советы суды коллегиясе Кавый Хибатулла улы Нәҗметдиновны 10 ел төрмәгә утыртырга, шуңа өстәп 5 елга ирегеннән мәхрүм итәргә дип хөкем чыгара. Суд залыннан 2 милиционер Кавыйны алып чыгып китәләр. Коридорда утырган улы Тансык әтисенә ташлана. Әтием мин ул, әтием. Малай үксеп елый. Күңеле тулган милиционер аркасыннан сия Тансыкны әтисеннән айырып алып, елап басып торган Хатира апасына тоттыра. Апа җаным, зинахар җибәрмә инде ул малайны кулыңнан. Аның өчен безгә дә ләгә бит инде. Кавыйны коридор буйлап алга булачак 10 ел төрмә тормышына алып китәләр. Кавый Нәҗметдиновка суд карарын 21 мартта тапшыралар. Кавый Нәҗми защитник яклаучы Бабарҗан аркылы кассацион жалоба бирә. Яңа халык комиссары Лаверентий Берия ички эшләр идарәсенә килгәч, вакытлыча тоткыннарны җәзалаулар туктатыла. Утыргандарның эшләрен яңадан тикшерүләр башлана. Кавый Нәҗминең кассацион жалобасы менә шул тикшерүләргә эләгә. Мен 1939 елның 22 июнендә рәисе Калеев, агзалары Карпачев һәм Ефим булган РСФСРның Югары Советы суд коллегиясе суд карарын туктатырга һәм Нәҗметдиновның эшен кире шулык судка кайтарып, яңадан карарга дигән карар чыгара. ТАССР НКВДсының тикшерү бүлегендә 1939 елның 29 декабрендә күрсәтелгәнчә, бер генә шаһит тә Нәҗметдиновның советларга каршы көрәшү фактларын китерә алмады. Шаһитлар китергән фактлар һәм тикшерүчеләр кулындагы башка материаллар Кавый Нәҗметдиновның советларга каршы булган контрреволюцион эшләрен дәлилли алмадылар. Элек китерелгән гаепләр тик буш уйдырма гына булып чыктылар. Гаепләнүче үзенең лекеп күрсәтмәләреннән баш тартты. Советларга каршы контрреволюцион эш алып бару фактлары юк. Шуңа күрә ТАССР НКВДсының тикшерү бүлеге карар кылды. 1901 елда туган Кавый Хибатулла улы Нәҗметдиновны гаепләү дәлиле җитмәгәнлектән эшен туктатырга, гаепләнүчене сак астыннан азат итәргә. Мен 1939 елның 30 декабрендә Хатира апа, улы Рауил һәм Тансык кичке ашны ашарга утыралар. Акрын гына ишек шакыйлар. Хатира апа ишек янына барып, кем ул анда? Ишек артыннан сагындырган кадерле тавыш ишетелә. Мин бу, Кавый.
Хатира апа, улым, тансык, әтиең кайтты бит. Ишекне ачып җибәрәләр. Тансык кычкырып әтисенә ташлана. Әти, әтием, ниһаять син кайттың. Ише шатлык белән тула. Кытылып кайтуына беренче көн үткәч, кабый кабаламый гына кырны, бик яңадан булмаган сыры костюмын, аппак күлмәген, галстугын такты да, көзгө пальтасын киеп, язучылар берлегенә китте. Дулкынлануын басарга тырышып, икенче катка күтәрелде. Рәис бүлмәсенең ишеген шакыды. 2 ел ярым элек ул шушы бүлмәдә рәис булып эшләгән иде. Бүлмә эченнән көр, күңелле тавыш ишетелде. Ишек ачык, кирегез. Кавый ишектән күренү белән өстәл артында утырган кеше күтәрелде дә, елмаеп, 2 кулын җәйеп җибәрде. Эй, Кавый абый, җан кисәккәем, теп-тере. Исән имин кайтуың белән сине. Бу Татарстан язучылар берлеге рәисе итеп куелган шагыйрь Муса Җәлил иде. Муса Кавыйны кочаклап алды да, өстәл янына алып барып, артлы урындыкка утыртты. Үрелеп бер урындык алды да, Кавый каршына үзе дә утырды. Ничек анда дип сорамыйм. Син сөйләмә, Кавый абый. Ибн Мусаның исеме бетермә булмас иде. Исәнлегең ничек? Бик нык измәделәрме? Изделәр мине, Мусаным. Бик каты имгәттеләр. Син сорашма, мин сөйләмим. Яра, черт с ним. Кавый абый, мин сиңа ничек ярдәм итә алам? Сәрвәр спецлагерда, яшәү чардактагы бер кичкенә бүлмәдә ашарга кирәк, ягырга кирәк, утка түләргә кирәк. Сиңа ярдәм кирәк. Акчалатамы? Кирәк, Муса. Ярдәм итә алмасагыз, миңа 500 сум бурычка биреп тор. Бухгалтер яша булса да ярый. Гонорар ала башлагач түләрмен. Син утырып тор, Кавый абый. Мин бухгалтерга кирип чыгыйм әле. Муса җиңелген атлап чыгып китте дә, берничә минут юк булып торгач, килеп тә кирде. Тапты бухгалтер. 700 тәңкә. Безвозмездный ярдәм сиңа. Так, ярар. Димәк булай итәбез. Дүшәмбе көнне иртүк монда киләсең. Безнең идарәнең иртәнге унда утырышы була. Сине шунда кире язучылар берлегенә алабыз. Партия секретарь белән мин бүген үк сөйләшермен. Шул көнне кичке 4-5 тирәләрендә партия җыелышы оештырып, сине партиядә баштан итәрбез. Хәзер үк идарәгә дә, партия ишмасына да гариза яз. Коридорга озата чыкты. Бухгалтерга кирип, акчаң ал. 15-20 көннән соң мин сиңа тагын ярдәм итәрмен. Ашавыңны кысма. Так. Син сишәмбе көнне иртүк миңа кил. Ничек итеп Сәрвәр апаны коткару турында сөйләшербез, киңәшләшербез.
Кауяви, мен сенен яшырак болсам да, мені тыңла. 2 ел ярым симында булмый торгач, мындағы вазгыятны аңлап бетермәвең бар. Сиңа начарлык эшләгәннәрдән үч алам дип, ыгы-зыгыга кирип китә күрмә. Төкер син аларга. Син юкта бик күп нәрсә үзгәрде монда. Сак бул. Кавый Нәҗминең хатынын Сәрвәрәт һәм уны Себергә, Красноярский тимер юлындагы Суслов станция янында урнашкан концлагерга илтеп тыгалар. Сәрвәрнең лагерда язган 50 хаты бүгендә исән. Улы тансыкта саклана. Ул хатларны тетрәнмичә, тыныч кына укып булмый. Менә шул хатлардан кайбер үзекләрен генә укысым килә. 10 апрель 1939 ел, Суслов станциясе. Сәрвәр. 10 ел 10 ай түгел. Азагына барып җитмәвең дә бик мөмкин. Хәзер көннәр бик матур. Фиалкалар, умырзаялар чәчәк ата. Төрле урыннарда эшлибез. Урман кисәбез. Сүз касларын, силос чокырларын тазартабыз. Бу хатны мин үзебез яшәгән землянка тышында язам. Миннән 8-9 метр гына аррак безне уратып алган шәнечкеле тимер чыбык. Аның теге ягында ям-яшыл кырлар башлана. Шунда кошлар сайрыйлар. Сездән килгән хатларны укып, ләззәтләнәм, уйланам. Авырмаган чагымда мин төшенкелеккә бирешмим. Телеграмма. Станция Суслова, Новосибирская область. Полевая почта 247-Б от Гамовой СС. Сегодня освобожден полным оправданием. Ходатайствую немедленным твоим освобождением. Береги здоровье, подробности почтой. Горячо целую, твой Кавый. 31 декабря 1939 года. Икенче гыйнвар, Суслов станциясе. Сәрвәр. Кичә синнән телеграмма алган минутлардан алып, минем йөрәгем тулы тойгылар. Шуларын сөйләргә сүзләр таба алмыйм. Булар барда шатлыктан кадерле минем. Син яла ягулар нәтиҗәсендә бик озак җафаландың. Хәзер инде үзеңнең саф, намуслы исемеңне барлык пычраклардан арындырдың. Гыйнвар 1940 ел, Казан каласы. Кавый. Сине тизрәк күрәсем килә. Син язган хатларны бергә җыеп, кат-кат укып чыгам. Һәм син күз алдыма килеп басасың. Син йошырак яз, мин дә язармын. Бер шулай итеп, азат, бәхетле көннәребезнең килүен тизләтербез. Күп тапкырлар үбеп, синең Кавыең, Сәрвәрем, бердән берем минем. Гыйнвар, Суслов станциясе. Сәрвәр.
Мине дә чакта тансы кулым, минем агыра башлаган чәчләремне кичкенә кулларына алып, миннән сорый. Әнием, әтием аркасында агардымы синең бу чәчләрең? Монда яши, кайчакта пычрак тәнгә генә түгел, җанга да яушкан кебек тоела. Хәзер инде хатларны айга бер генә тапкы бирәләр. Землянкага үлек чыккан өйгә кайтасы килмәгән кебек керәсе килми. Ярый әле эш бар. Шул азрак юата. Тәүлегенә 13-14 сәгать эшлибез. Кай вакытта мин өстендәге киемне түгел, җанымда туташ пычракка, нәҗискә буялган кебек тоела. Бу пессимизм түгел. Юк, нәрсә икәнен аның шайтан белсен. Көннәр матур түгел. Җил, салкын, яз булганга ошамаганда. Хәзер инде миңа киләчәктә бәхетле тормыш булмас ахырсы, һәм минем түземлегем бетеп килә. 18 октябрь 1940 ел. Сусловы станциясе. Кадерлем минем, шатлыктан башым эшләүдән туктады. 16 октябрьдә иртәнге 10-да иреккә чыгам. Документлар әзер, тик китеп булмый, акчалары юк. Алмыйча ташлап кына китәргә уйлаган идем. Акча алмыйча җибәрмиләр. Нәрсә генә булса да очрашырга күп калмады. Күп итеп үбеп, Сәрвәр. Телеграмма из Омска. Казань. Международная, 19. Кавина Джми. 27 ноября. Еду 71-м. Сәрвәр. Сәрвәрне каршы алырга Кавый, Хатира апа, Тансык һәм улы Рауль тимер юл вокзалына төшәләр. Бер вагон тәрәзәсеннән Сәрвәрне күреп йөгерешә башлыйлар. Кавый да Тансык та елыйлар. Бик ирак булмаса да такси белән кайтып китәләр. Бүлмәгә кергән угайга ук Сәрвәр урында алып утыра. Каршы алучылар шунда гына Сәрвәрнең аяк-куллары шиңгәнен күрәләр. Кавый елга якын төрле урыннарга язып, гайби юклыгын исбатлап, хатны Сәрвәрне спецлагердан коткарып, Казанга кайтарта алды. 2 ел ярым дигәндә имгәтелеп, туздырылып, юк ителә язган кичкенә генә тату гаилә көч хәл белән бергә җыелып, зур өметләр баглап, яңадан бергә булуларына шатланышып, кичкенә бүлмәдә елмаешы утыралар. Хатира апа өстәлгә чәй әзерли башлады. Кавый Нәҗмине 1937-1939 елларда Казан НКВД подвалларында рухи яктан сындырганнар. Физик яктан имгәтеп чыгарганнар. НКВД кулыннан алган имгәтүләрдән иртә үлгән дә инде Кавый Нәҗми. Акыллы, башлы,
уйлап, эш итә торган кеше булган Кави Нәҗми. Шунлыктан үзе яшәгән чор өчен Коммунистлар партиясе башында торган лидерларга каршы барсаң, гомеренең иртә өзеләчәк икәнлеген аңлап, шуларга тугры хезмәт иткән. Шул чорда минем балачагым узды. Тоталитар курку эчендә үстем мин. Шул чор рухын үз күзем белән күреп, тоеп үскәнгә, НКВД кулына эләгеп, бер-бер өстеннән шикаят язган бичараларны мин әрли дә, сүгә дә алмыйм. Мин аларны бар тик кысканам гына. НКВД подвалларына эләкмәсәм генә ярар иде дип, бер Худайдан ялварам. Язучы Зәки Зәйнуллинның документаль нигезгә корылган Кави Нәҗми дигән язучы исемле әсәре буенча эшләнгән моноспектаклебез тәмам. Әсәрне Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсәр Шакир башкарды. Моноспектакльнең тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссеры Рамил Фидиятуллин, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Талгат Хаматшин алып барды. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.